Бүгінгі район бойынша суқтырылып алынған ашлықның күләме 173 мың тоннадан артып кеткен. Гектарының орташа оңыш 28 центнер тәшкил итә. Хуҗалыкларга килгәндә Илеш МТС җәмгыяте Рамазанов, Хасанов, Шамратов крестьян фермерлык хуҗалыклары урып җыю эшләрен төгәлләгәндә инде. Шулай ук урожай токымчылык заводы, Агыйдел, Урал җәмгыятьләре, Мусагәреев, Максим Горький, Куйбышев исемендәге кооперативлар Үзәк МТС Илеш филиалы уңганнары алдынгылар рәтендә. Башкорт агротехнология колледжының уку хуҗалыгында урып җыю компаниясе бүгенге көндә кызу темпта алып барыла. Хуҗалык уңганнары зур тырышлык, көч салып үстерелгән иген уңышын җыеп алу өчен иртә таңнан кояш баеганчыга кадәр кыр карапларында басу киңлекләрен иңли. Уңган механизаторлар Салават Сәлимов, Тимур Моратшин игеннәрне тезмәләргә салган. Бүгенге көндә тәҗрибәле комбайнчылардан Фаиз Шафиков, Рөстәм Халимов, Хамид Сакаев игенне суктыруга көч түгә. Гектар куәте 17 центнер тәшкил итә. Ашлыкны Каенлык авылындагы ындыр табагына КАМАЗ автомашиналарында Роберт Ахьяруллин, Илдан Садиков, ГАЗ-53 машинасында Наил Әхлидинов, Әнвәр Шәйхмәтов ташый. Уку хуҗалыгында җирләрне туңга сөрүдә башкарыла. Бу җәһәттән Салават Сәлимов үзе хезмәтләндергән К700 Ильяс Шәйхлисламов Т150К тракторы белән җир эшкәртә. Маяк газетының махсус хәбәрчесе Эльфира Нигъматуллина, Ринат Хазимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.